Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанны сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке күңел, файдалы эшләр булуын теләп калабыз. Бүген 8 июль дүшәмбе. Бүген илебездә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен билгеләп үтәләр. Гаилә күпләр өчен иң мөһим казаныш булып кала. Ул кешене максатларга ирешергә дәртләндерә. Авыр мизгелләрдә гаиләдә иң якын кешеләребез арасында юаныч табабыз бит. Һәр гаилә үзенчә бәхетле дигән бер акыл иясе. Бәхетле гаилә серләренә без матур, тату иҗади гаиләләрнең берсе Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар белән бергә төшенербез. Бүген алар студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез Рамилә, Рамил? Хәерле көннәр, исәнмесез. Хәерле матур көннәр. Менә безнең халык булай дип әйтә, гаилә ил терәге ди, бәхет ачкычы ди, гомер чишмәсе ди. Ә менә сезнең өчен гаилә төшенчәсе ул нәрсә? Безнеңчә гаилә бер-береңне аңлап, күп очракта юл куеп, аңлашып, шулай җырлашып, гөрләшеп матур итеп яшәү. Әлбәттә инде менә балаларыбызны үстереп, аларның рәхәтен күреп, шатлыгын, сөенечен күреп, һәр вакытта бер юнәлештә карау. Менә минемчә шул гаилә матур тату яшәргә теләсәк, әлбәттә һәрбер гаилә шулай яшәргә тиеш дип уйлыйбыз инде. Рамил, нәрсә дип әйтер икән? Минем өчен ул гаилә ил терәге, тормыш иптәшем, безнең балаларыбыз һәм безнең арада булган җылы, матур, тату мөнәсәбәтләр. Менә Рамил белән Рамилә бит инде сезме бу бик сирәк очрак миңа калса, ир белән хатынның исемнәре бергә тәңгәл килүе. Сезнең гаилә тарихы ничек башланып китте? Кайларда таныштыгыз һәм гомумән алганда гаиләгезгә ничә еллар инде менә бу көндә? Безнең өйләнешкәнебезгә менә быел 30 июль көнне төп төгәл 14 ел булачак Алла бирсә, Аллага шөкер, без инде социаль җитәкләрдә таныштык. Аллага шөкер, мин үзем яздым, артымнан чаптым, Рамилә инкар итте, юк, минем артымнан йөрмә дип әйтте. Мин инде аны очраткач, аны күргәч, шунда гашыйк булып, инде 3-4 ай йөреп, танышканнан соң төп төгәл ярты елдан соң инде без өйләнештек, никахлаштык, кавыштык, Аллага шөкер. Һәм шуны әйтергә кирәк, бер дә үкенмим, 19 яшьтә өйләнүемә дә бер дә үкенмим, Аллага шөкер. Менә 19 яшьтә? 19 яшьтә өйләндем, 12 яшьлек. 19 яшьтә бу егетнең башын әйләндердем. Әйләндерү бер хәл бит әле 19 яшьтә яшь килеш үз өстеңә шул хәллек җаваплылык алу дип әйтегез, Рамилә. Гаилә кору ул бик җаваплы эш бит. Аллага шөкер, бер дә үкенмим. Менә матур итеп яшәп ятабыз. 12 яшьлек кызыбыз Әминәбез бар, 9 яшьлек улыбыз Салават бар. Шулай матур итеп яшибез. Әлбәттә тормышта төрле хәлләр була, әйткәләшәбез дә, әрләшәбез дә, көнгә бер генә түгел, күп тапкыр әрләшәбез. Әмма ләкин менә әрләшкәннән соң бер-береңә юл кую, бер-береңне аңлау, кай вакытта ниндидер фикерне тыңлау, ишетә белү, тыңлый белү, ул шулай бик тә мөһим. Дуслаша белергә дә кирәк, шулай бит. Баштан сез аны кире какак дип әйтте бит инде, Рамил. Ә менә кайсы сыйфатлары сезгә менә аңа игътибар итәргә мәҗбүр итте? Рамилнең иң башта мин инде ярдәмчел, төпле, тырыш, акыллы, сабыр булуына игътибар иттем һәм шуңа өстәп ул вакытта ук дини иде. Шуңа күрә әле башка егетләр булса, әзрәк башын әйләндереп арттан йөрдертер идем. Әмма дә ләкин дини булгач ничектер күңелем эреде, жәлләп куйды. Ой, мәйтәм, алай ярамый, Аллаһ Тәгаләнең яраткан кешеләр өчен дә бар. Шуңа күрә ярар, мәйтәм, акчаңны күп туздырма, әйдә өйләнешик. Димәк, үзегез тәкъдим ясадыгыз? Сөйләшкән вакытта без шулай Галискар Камал театры буендагы мәйданда шулай күрешеп сөйләшеп утырганда инде Рамиләгә мин әйттем дә, Рамилә үзе сорады, синең өйләнергә исәбең бармы соң ди? Мәйтәм, кайчан өйләнәсең? Кайчан өйләнәсең? Быел түгел ди, икенче ел. Әле мәйтәм, мин Бәлки укыйм. 2 елдандыр ди. Ой, мәйтәм, мин икенче елга күйеүгә чыкмыйм. Или быел мәйтәм, или никогда. Ярар, уйлашып карабыз дип кенә әйткән идем. Шул ук көнне өйгә кайтып, апалары белән, әнисе белән сөйләшеп, инде туй көне билгеләгәннәр иде инде. Безгә бар идек, туйны үткәрәсе генә калды. Менә бит. Бик тиз итеп җайлаштырып, бик тиз итеп шулай Аллага шөкер. Безнең халыкта менә татарларда инде кияүне инде өскә күтәрәләр, яраталар инде, аерым инде бер мөнәсәбәт. Менә киленне ничек каршы алдылар? Киленне бик әйбәт каршы алдылар. Әлбәттә, минем әтияни әле син яшь, әле өйләнергә сиңа иртә дип әйттеләр инде әлбәттә. Алай булуна карамастан
карамастан Рамиләне бик әйбәт каршы алдылар, бик яраттылар. Хәзер инде бигрәк тә Рамилә теге елдан-ел, көннән-көн Рамиләгә мөнәсәбәт гел үзгәреп тора, Аллага шөкер, яхшы якка үзгәреп тора дигәндәй. Хәтта миңа караганда да Рамиләне күбрәк яраталар. Миңа шалтыратканчы аңа шалтыраталар. Анда ничек абыйның хәлләре әйбәтме дип, исән-саумы дип теге гел аның белән элемтәдә. Анары минем кайнанам да, кайнатам да әтияни дип эндәшәм инде. Беренче көннән үк бик әйбәт кешеләр. Кайнанам бигрәк тә минем бик сабыр, менә бик акыллы, Шын татар ишетми, күрми, белми торган хатын-кыз. Нәрсә генә булса да чыгып китә, күрми, ишетми, белмим генә ди. Аның яраткан сүзе белмим. Белмимнең башы авыртмый дигән Миңа сүз шулай. шулай. Беренче көннән бирле миңа шундый ул киңәш бирде. Рамилә ди, һәр вакытта да белмим дип кенә әйт. Белмимнең башы авыртмый дип өйрәтте ул мине. Хәзерге көнгәчә шундый ук матур киңәшләрен биреп тора. Бик акыллы, бик тәртипле хатын, бик хөрмәт итәбез. Менә бик зур рәхмәт милә шундый егет үстереп биргәнне. Рамиләнең әтиенесенә килгәндә, алар безне кияү дип түгел, балалары кебек бик тә яраталар. Без менә эш бажай инде. Мин иң төпчек бажай. Мин беренче көннән аларга әтиене дип әйттем. Минем ике өлкән бажаем алар әби бабай диләр инде. Мин әтиене дип әйттем. Без ишә кайтабыз авылга. Алар әби бабай дип әйткәнгә күрә 3 көн буе көне төн эшлиләр. Мин дә әтиене дигәч, абитка рәхәтләнеп, хырылдап йоклап ятам инде. Аллага шөкер. Анда сине ял иттерәләр. Biz anda restoratorga кайтган кебек кайтабыз. Аллага шөкер, алар әйтәләр, сез булай да күп эшлисез, атна буе эшлисез, айлар буе эшлисез, еллар буе хезмәт куясыз. Сез монда бар тик ял итәргә, күңел ачырга, хәл теге аларга Энергия җыярга. Мунча кереп, теге күңел ачып дигән. Алар бит инде алар хәзер минем әтиләр олы яшьтә 70-тән артканнар. Аларга инде хәзер теге җылы сөйләшүләр, күрешүләр кирәк. Эшне алар үзләре дә эшлиләр, хәйнде алай эшләре күп түгел. Олы яшьтә булгач теге бакчалар кичерәйде, төрле туарлар бетте. Диярлек шуңа күрә аларга инде безне көрү, безнең белән сөйләшеп утыру зур тансык. Алар гына да түгел, сезгә дә ошылай булачак, аннан соң гомерләр узгач, иң кадерле мизгелләр генә күңелгә кирип калып, бер кайчан да уйланмый торган шундый мизгелләр бит алар, әтиәни белән аралашу, сөйләшү. Аллага шөкер, шулай без бик тә бәхетле кешеләр. Менә минем дә, Рамиләнең дә безнең әтиәннәр исән сау, бигрәк тә безнең балаларыбыз өчен бик зур бәхет. Казанда булганда инде безнең балалар минем әтиәнемдә инде, авылда булганда менә җәй буе, каникул буе инде алар кайталар авылга. Рамиләнең әтиәнесенә анда инде санаторийда булган кебек, рәхәтләнеп, ял итеп, күңел ачып, бик тә авылны яраталар. Мин үзем менә Казан егете булсам да, шулай ук минем әби бабам әтиәнләрем инде бу районда кайнык авылыннан, шулай ук үз балаларым кебек, кичкенә вакытта, һәр вакытта мин кайтайм авылга. Менә шул әби, бабай тәрбиясе алу ул бик тә мөһим. Теге татар рухында тәрбияләнү, шуңа күрә без бик тә шатланабыз, бик тә сөенәбез. Исән сау булсыннар безнең әтиәннәребез. Яшәсен татар авыллары, Аллага шөкер, чөнки авылда тәрбияләнгән балалар ул барыбер үзгә, барыбер башка. Шуңа күрә исән сау булсыннар. Исән булсыннар, байлык инде ул. Шуңа күрә исән сау гына булсыннар. Амин, шулай булсын. Рамилә, Рамил сезгә карата матур сүзләр жәлләмиме? Ничек тешләнергә яратамы? Рамил, ул миңа Рамилә дип эндәшкәне бар микән? Рамилюшечка дип бугай. Юк, ул миңа матурым ди, минем телефонда да, көндәлек тормышта да матурым, җимешем. Әрләшкән вакытта да инде менә матурым дип әйтә. Касрак булса да, әмма ләкин матурым ди, җимешем ди, Рамилә дип әйткәне дә юк. Аннар ул мин ничектер хатын-кыз буларак кырырак әзрәк. Барыбер мин кырырак хатын-кыз. Кырырак, ничектер тупасрак дип әйтимез инде. Ул аның табигате шундый йомшак. Ул нечкә күңеллерәк. Ул теге талашкан вакытларда тәмле телле. Талашкан вакытларда да иң беренче адымны ул ясый. Балаларга да тәрбия буенча тәрбияне менә ничек дип әйтим инде. Сөйләшү, динне, менә татар телен ул өйрәтә. Аларга карата тулландырабыз. Ул миңа карата, балаларга карата да йомшаграк та, тәмлерәк тә ул. Мин аның хәтлеге түгел. Рәхмәт. Таный белүебез әйбәт, таный. Мин моны таныйм. Әйткән өчен булса да рәхмәт инде.
Алдан әйткәнчә, сез чыннан да бик күп эшлисез, шундый матур иҗади, субханалла, күз генә тия күрмәсәгезгә матур шундый гаилә. Әйе, тормышта да гел бергә, иҗатта да, сәхнәдә дә, тамашачы алдында да гел бергә. Бер-берегездән ял итәсе килгән вакытлар булмыймы? Biz Allah'a şükür bir-birimizden yol итәбез. Атна дәвамында минем үзем төп эшем бар. Мин төп эштә эшлим инде. Шул төп эштә мин атнага 5 көн буе эшлим. Иртәдән кичә хәтле шуңа күрә Рамиләне кич белән сагынып кайтам, Аллага шükür. Без инде Рамилә белән иҗат өлкәсендә дигәндә, шул җомга, шимбә, якшәмбе төрле чараларда, төрле бәйрәмнәрдә чыгыш ясыйбыз. Шуңа күрә атна буе әллә ни бер-беребезне гел бергә дип әйтеп булмый, Аллага шükür. Шуңа күрә бер-беребездән туеп өлгермибез, бер-беребезне сагынышып, матур итеп яшибез. Хәтта мин көн дәвамында эштә булган вакытта Рамиләгә һәр вакытта шалтыратып торам, белешеп торам. Син кай дип түгел, хәлләрен белешеп. Сагынып инде. Сагынып. Көнгә 3-4 мәртәбә Шалтыратмасам теге иштер күңелем тыныч түгел. Ничек икән хәлләре дип, исән сау микән дип теге. Беләм ул идея икәнен. Ну, әмма ләкин барыбер мине карап тора инде. Белешеп торасы икән. Саклап тора, барлап торам, исән сау микән дип. Нәрсә кирәк микән дип. Шун менә ирим өчен гаилә башлыгы. Бөтенләй бер контрольдә булырга тиеш. Балалар да, тормыш иптәштә, тормышта, гаиләдә. Контрольдә тета. Аллага шөкер. Ә менә авыр чакларыгызда ничек бер-берегезгә ярдәм итәсез? Ничек нәрсә сезгә ярдәм итә менә шушы авырлыкларны җиңеп чыгарга? Минем шәхсән минем үземә дин. Дин инде без инде диндә инде безнең гаилә. Мин бар тик Аллаһ Тәгаләгә генә ялварам, якынаям, табынам, гыйбадәт кылам. Аллаһтан башка безгә бер нәрсә дә ярдәм итә алмый. Беркем дә ярдәм итә алмый. Мин алай үземә бикләнмим. Аллаһтан ярдәм сорыйм инде шулай итеп, һәм әлбәттә Рамил белән киңәшләшәм. Авыр вакытларым булса, депрларым булса, ул минем бик алай меңгә бер генә була. Мин алай депрессиягә, авырлыкларга ничек дип әйтим, бирелә торган кеше түгел. Мин бик тиз җаен табам. Чөнки кешегә үзеннән башка беркем дә депардан чыгара алмый бит инде менә. Шулай дөрес әйтәсез, әйе, дөрес әйтәсез. Үзеңә үзең ярдәм итәргә кирәк һәм әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә ышанырга кирәк. Безнең туганнарыбыз да бик дустату, Аллага шөкер, һәр вакытта теге элемтәдә сөйләшеп торабыз, аралашып торабыз. Берәр киңәш кирәк булса, алар бит бар тәҗрибәле кешеләр, шул ук Рабиләнең апалары, баҗайлар. Мин үзем гаиләдә бер үзем генә булсам да, минем Аллага шөкер 2 баҗаем бар. Һәр вакытта без алар белән теге абыйлар кебек дустату, теге шатлыкта да дигәндәй, кыенлыкта булганда да һәр вакытта бергә, бөтенләй берне шулай уртак. Шундый зур авырлыклар килсә, мәсәлән теге акча мәсьәләсе, тагын берәр нинди шундый бер мәсьәлә туса, без әлбәттә туганнар белән, минем инде 2 апам бар, 2 зәгем бар, алар барысы да гаиләле, без бергә утырып сөйләшеп, ул теманы уртага салып сөйләшәбез. Без һәр вакыт бер-беребезгә ярдәм итешеп яшибез дип әйтмәкче. Аллага шөкер. Татулык булганда бөтен нәрсәдә җиңеп чыгып була, шулай бит? Дөрес. Иң беренче чиратта менә мин дә шуны әйтәсем килә. Нинди генә кыенлык булса да, авырлык булса да, ир белән хатын бер фикердә булырга тиеш. Алар утырып, җайлашып сөйләшергә тиеш. Без мен әйткәнемчә, без көнгә бер 4-5 тапкыр Рамилә белән әйткәләшсәк тә, без ул әйткәләшкәннән соң теге 2-3 көн буе сөйләшмичә тормыйбыз. 2 минуттан бар сөйләшәбез. 2 минуттан шунда ук җайлашабыз, шунда утырабыз. Бәхәс өчен менә нинди нәрсә булырга мөмкин соң инде? Син юк барышы. Менә мин мәсәлән әйтәм, менә шулай дип эшлә дип. Ул аны җибәрә, ул кирерәк юк. Аның яткан сүз бар. Бәлки булай, бәлки тегеләй. Мәйтәм, бәлки дигән сүз булырга тиеш түгел. Мин әйттем, шул булырга тиеш. Ну, күп очракта аның менә бу бәлки дип әйткән сүзе, менә алайрак булса дөрес бит дип әйткән сүзе дөресрәк чыга. Аның теге сиземләве, интуициясе бик көчле. Һәр вакыт әйтәм, сиңа бит әйткән идем дигән кебек әйтәм. Әйе, мин инде кирешәм, әйтәм, сиңа рәхмәт. Әле синең сүзен тыңладым дип. Шулай. Ул теге гади шундый бәхәсләр килеп чыга. Булай Аллага шөкер теге зурлап әйткәләшкәнебез, теге әләшкәнебез юк. Әйткәләшсәк тә шул ук вакытта утырып чәй эчәбез. Әлбәттә балалар алдында инде без әләшергә тырышмыйбыз, әйткәләшергә тырышмыйбыз. Аллага шөкер, алар үзләре бик акыллы, алар үзләре дә бик акыллы киңәшләр бирәләр. Әти менә булай бит, син бит менә дөрес әйтмәдең, әнине булай әйтмәдең дип. Әнисенә әйтәләр, теге мәсәлән, әтине тыңлай инде бераз, әти бит безнең акыллырак, белемлерәк, теге баш күбрәк эшли дип. Теге киңәш бирәләр инде Аллага шөкер. Хәзер алар шундый яшькә җиттеләр, без киресенчә
Алардан өйрәнәсез. Аллага шөкер, субханалла. Безнең балаларыбызны теге мактапта түгел инде әйтәсебез килә. Аллага шөкер. Мәктәптә дә килеп ишегән укыйлар. Менә хәзер җәйге каникулларда инде алар бер ай буе булар авылда. Хәзер инде алар мөселман лагерына йөриләр. Үзләре теләп теге мәҗбүрләп түгел. Аллага шөкер, бу безнең өчен бик зур бәхет, бик зур шатлык. Балаларыбыз менә бу бит инде гаиләнең күрсәткече, гаиләнең нинди дәрәҗә булуы, ул минемчә балалар. Әгәр дә синең балаң тәртипле икән, теге матур итеп, теге татарча сөйләшеп, тәрбияле икән, ул әлбәттә димәк гаилә теге ничек әйтим инде, гаиләдә барысы да әйбәт дигән сүз. Әгәр дә гаиләдә балалар теге тәртипсез, мәктәп директоры дип әйтим инде һәрвакытта чакыра икән, ул әлбәттә инде димәк гаиләдә ниндидер кыенлыклар бар, ниндидер проблемалар бар икәнен күрсәткече. Кичкенә җиңүләргә дә шатлана торган кешеләр менә. Мәсәлән, балалар безнең инде мәктәптә дүртле билгеләрне гомумән алмыйлар. Сиздә безнең круглар, отличниклар. Безнең өчен инде ул бик зур шатлык, бик зур җиңү. Ата-ана өчен бит инде бу бик зур, ничек дип әйтим, шатлык. Безнең менә шундый зур шатлыклар да безнең өчен бик дәрәҗәле. Үзләр укыйлар, үзләр утырып Аллага шөкер, без алар белән бер тапкыр шөгыльләнәбез юк. Алар шундый мөстәкыйль кешеләр, Аллага шөкер. Һәрвакытта ул әле бишегә укудан гайри иң мөһиме аларның тәрбияле булуы. Тәртип. Без һәрвакыт әйтәбез, сез тәртипле булыгыз. Безнең инде менә татар гимназиясе, бик зур рәхмәт безнең укытучыларыбызга. 18нче татар гимназиясе, ул инде Казанда андый берничә генә бик үрнәк, бик тәртипле, шундый белем белән бергә тәрбия дә бирәләр. Аллага шөкер, мин үзем дә шунда укыдым. Шуңа күрә балаларыбызның анда укуы, без инде хәзер күченеп ярарак торсак та, мәктәпне, гимназияны алмаштыру дигән безнең андый мәсьәлә булмады, фикер булмады. Бары тик анда гына укырга, ярак булса да йөрергә, без инде балаларыбызны йөртәбез. Иң мөһиме балаларыбыз дөрес тәрбия алсыннар, укысыннар. Безгә кызылы китермәсеннәр. Бу безнең өчен иң зур шатлык, иң зур сөенеч инде. Менә искиткеч бер-берегезгә карата хөрмәт, шундый мөхәббәт, балалар. Бешлай матур сөйләргә ятабыз. Барыбер сизелә ул, барыбер дә күренә. Сез менә бик күп мөселман туйлары, никахлар алып барасыз, име? Үз тәҗрибәгездән чыгып менә күренәме? Менә бу яшь кәләш белән кияүнең киләчәге, бер-берсенә булган мөнәсәбәт шунда сизеләме, юкмы? Кызганча каршы сизелә, күренә, кая вакыт менә тәкъварисың, бу парлар бергә була алмаслар кебек, яки анда туйда күренә инде, никахта күренә, ире башымый анда, хатын-кыз башымый инде. Бәйрәм вакытында ук бер-берсенә юл куймыйлар, инде уйлыйсың, кеше алдында да шулай иткәч, идә буларың нәрсә була икән дип уйлыйсың инде. Әмма ләкин менә шуны әйтәсебез килә, безнең шундый берничә очрак булды. Без бик күп үзебезнең парларыбыз белән бик дустана аралашып торабыз һәм кай вакыт аларның мөнәсәбәтләрендә кыенлык булган вакытта, мәсәлән, аралашасың да инде, яки рамиләгә яза, мәсәлән, теге килен кеше инде яки миңа яза, кияү кеше, безнең араларыбыз бераз суынды, аерым торабыз дип әйткән вакытта инде без алар өчен борчылып, аларны кабаттан кавыштырырга, теге әйдәгез күрешик, әйдәгез сөйләшик, безгә кунакка килегез әле дип, беренче җаен табып, без шулай итәбез, Аллага шөкер. Ул теге мактанып әйтү түгел, барыбер алар безнең теге үзебезнең балаларыбыз кебек, алар безнең җимешләребез кебек, аларның балалары туса, ул безнең өчен шатлык, безнең өчен сөенеч. Шуңа күрә теге без үткәргән мәҗлесләрдәге парларның тормышлары өчен борчылабыз мәче булай. Инде без инде шу 2008 ел без ничектер без үткәргәч без җаваплы кебек. Без аларның туйларын үткәрәбез һәм без җаваплы кебек. Шуңа күрә исән сау гына торсыннар, бәхетле булсыннар, балалары булсыннар дип инде шул кай вакыт театрларда күрәбез, аларны концертларда, урамнарда алар балалар белән йөри. Менә без икенчегә бик итәбез диләр, без шатланабыз инде. Минем мәсәлән булай йөзгә мин теге исемнәрне истә калдыру миңа авыррак, әмма ләкин йөзләрен бөтен парларыбызның йөзен хәтерлим. Инде мин 2008 елдан бирле үзем теле мәҗлесләргә барам. Хәтта шакаталар, сез безнече хәтерлисез, без бит анда 2010 елда, 2011 елда кавыштык диләр инде. Бит ничек сез минем өчен дөресен дә кадерле, барысы да кадерле, барысы да үзебезнекеләр. Барысы да исән сау булсыннар. Әлбәттә, Аллага шөкер, бигрәк тә шундый менә никахлар, хәләл туйлар күп булу, зур шатлык, зур сөенеч. Аллага шөкер, безнең халкыбыз хәзер бик тәртипле, бик дини. Шуңа күрә андый тенденция дәвам итсен. Милләтебез яшәсен һәм туйларда, никахларда үзебезнең татар теле күбрәк яңгырасын дигән изге теләктә инде без әлбәттә.
никахлашулар күбрәк булсын, Әйе, амин. матур булсын, шулай. Безгә эш күбрәк булсын, Алла бирсә, чакырып торсыннар, без Шулай инде булсын. яңа җырлар чыгарып торырбыз, Алла бирсә, яңа клиплар төшереп торырбыз, тапшыруларга килеп торырбыз. Шуңа күрә бөтен гаиләләр матур яшәсеннәр. Амин, шулай булсын. Амин. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Искиткеч, субханалла, шул хәер сакланырлык бар, күз тимәсен. Әйе. Барыр юлыгыз тигез, сикәлтәсез булсын, матур тормыш кичерәсен. Менә шул кадәр яратып үстергән балаларыгызның аякка баскан күргә язсын, аларның бәхетле тормышына сөенеп яшәргә дә язсын үзегезгә. Әле Алла бирсә, тагын да алып кайтырга насыйп булсын дигән изге теләктә калыйк. Булсын, ярар. Шатлыгыз белән уртаклашырсыз, Алла бuyurган булса. Алла бирсә. Ярый, матур көннәр үзегезгә. Рәхмәт. Күккә дә кошларны бары пар канатлар гына күтәрә бит. Пар канатларыгыз сынмасын дигән теләктә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.